الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اصطفاه لحمي وحيه واختاره لتبليغ رسالته صلى الله عليه وعلى آله وأتباعه وسلم تسليمًا كثيرًا. ورضي الله سبحانه وتعالى عن أمراء المؤمنين وخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الآل والأصحاب والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Барша галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне тәрбияләп һәм нигъмәтләндереп торучы бердән бер Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва таалагә барша мактауларыбыз, рәхмәт һәм шөкерләребез булсын. Һәм мин шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм шәһадәт китерәм, Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм аның яраткан кулыдыр. Көннәрдән бер көнне Умар ибн аль-Хаттаб радийаллаһу анху, икенче тугры хәлифә, үзенең сахабалары белән утырып тора иде бер йорт каршында, ишек алдында. Һәм шуннан соң Умар аның янында булган кешеләргә әйтте: "Хыялланыгыз, тәмәннәү. Хыялланыгыз. Берәр хыялларыгыз бармы?" Һәм шулардан бер сахаба әйтте: "Мин дә хыялланам, я мечтаю." Нәрсә диде? "Мин хыялланам, менә бу йортның алтын белән тулуын. Менә бу йорт алтын белән тулса иде ди, һәм мин ди ул алтынны Аллаһ юлында, Аллаһның дине өчен сарыф итәр идем ди. Мохтаҗларга ярдәм итеп һәм башкасы." Умар ибн аль-Хаттаб әйтте: "Тәмәннәү. Тагын нинди хыялларыгыз диде, уйлагыз диде." Берсе әйтте: "Мин ди бу йортның кыйммәтле ташлар белән тулуын теләр идем ди. Шулай ук Аллаһның динендә, Аллаһның динен күтәрүдә таратыр идем ди ул малны." Умар ибн аль-Хаттаб тагын әйтте: "Тәмәннәү. Тагын ди нәрсә хыялланасыз? Нинди хыялларыгыз бар?" Һәм кешеләр җавап бирмәделәр һәм сорадылар Умардан: "Я Умар, син нәрсә хыялланасың? Синең ди шундый фикерең бар?" Һәм ул әйтте: "Мин ди телим, менә бу йортның ирләр белән тулуын телим ди." Нинди ирләр белән? Ул әйтә: Абу Убайда ибн аль-Джаррах кебек ирләр белән тулуын, Муаз ибн Джабал кебек һәм Хузайфа ибн аль-Яман кебек ирләр белән тулуын телим ди. Һәм алар белән, шул ирләр белән мин аларны Аллаһ юлында, Аллаһның динен күтәрүдә кулланыр идем" дип әйтә Умар ибн аль-Хаттаб. Һәм шуннан да кеше нәрсәдер төзегәндә, ниндидер хыялы булганда, аның әгәр дә син нәрсәдер эшлисең килә икән, зур эшкә тотынасың килә икән, әлбәттә сиңа матди
акча да кирәк, нәрсәдер эшләргә. Әлбәттә, сиңа ниндидер кораллар да кирәк, ләкин әгәр дә булмаса ирләр, әгәр дә булмаса кемнәр белән син аны эшләячәксең, син аны эшли алмыйсың. Һәм шуңа күрә Умар ибн аль-Хаттаб өметләнде ул өйнең ирләр белән тулуын. Һәм шул ирләр белән ул бу динне күтәрер идем ди, бу дин өчен ул кешеләрне кулланыр идем, файдаланыр идем дип әйтә. Һәм монда җәмәгать ирләр турында искә алынды. Һәм кайбер вакытта күрәсең, кеше 40 яшькә җиткән яки хәтта 40 яшьне узган да, балалары бар, әти булган, яки хәтта оныклары бар, ул кемдер өчен бабай булган. Ләкин кызганыч күрергә туры килә, ул кеше ул кешенең сыйфатлары аның кыяфәтенә туры килми. Әйе, аның кыяфәте ир кыяфәте, сакалы бар, мыеклары үскән, бәлки мускуллары бардыр, ул шундый зур кеше бар, ләкин кызганыч гамәлләре кайбер вакытта туры килми. Һәм инде кемсең ул ир кеше? Кемсең ул ир кеше Коръән күзлегеннән караганда? Кемсең ул ир кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәте күзлегеннән караганда? Шундый накачанный, матур кием кигән, крутой, яхшы машинада йөри торган кешеме? Шулмы ул ират кеше шәригать күзлегеннән? Һәм инде әгәр дә без Коръәнгә кайтсак, нинди сыйфатлар белән сыйфатлады Аллаһ Тәгалә ирләрне Коръәндә? Коръәндә ирләр турында 50-дән артык җирдә килә. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Минәл муъминина риҗалун садaqу ма аһадуллаһ алейһи." Мөэминнәр арасыннан бар ирләр, алар Аллаһ белән булган вәгъдәләрен үтәделәр. Аллаһ белән аларында булган ниндидер вәгъдәләрне, ниндидер бурычларны үтәделәр. Һәм монда Аллаһ Тәгалә сыйфатлады мөэминне үзенең бурычларын, үзенең аның өстенә йөкләнелгән вазифаларны үтәүче кеше буларак. Һәм моның эшенә күп әйбер керә җәмәгать. Җавапчылык, тырышлык, эшләү, вәгъдәңдә, сүзеңдә тору, вәгъдәңне үтәү һәм башкасы. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай итеп сыйфатлады мөэмин ират кешене. Ир кешегә, ир дигән сүзгә, раҗул дигән сүзгә бирде шундый сыйфатлар. Садaqу диде. Садaqу ма аһадуллаһ алейһи. Алар Аллаһ белән булган араларында булган вазифаларны үтәделәр һәм җиренә җиткерделәр. Шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Haminde Allah Subhanahu wa Ta'ala bu ayette ayta мәшет турында кайсысы тақвалыкта төзелде. فيه رجال يحبون أن يتطهروا, һәм анда ди ирләр. Һәм Allah Subhanahu wa Ta'ala монда ирләрне сыйфатлады мәшет белән. Ягъни мәшет һәм ирләр, аларны Allah Subhanahu wa Ta'ala бергә китерде. Ягъни алар ул мәчетне торгызалар, ул мәчеттә динне торгызалар, эшлиләр, тырышалар Аллаһ юлында. Юхиббуна ан ятатаххару, алар чистарынырга яраталар, калпләрен чистарталар, үзләренең нәфселәрен чистарталар. Валлаху юхиббул муттахирин, һәм Аллаһ Тәгалә чистарынучыларны ярата дип әйтә. Хамида әйткәнебезчә, кеше нәрсәдер торгызыр өчен мохтаҗ көчтә, һәм ул көч булырга тиеш ирләр көче. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулай ук әйтә: "Фи буютин азиналлаһу ан турфа'a ва юзкара фиһа исмуһу юсаббиху лаху фиһа билгудуви вал асали риҗал
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Ham yurtlarda ди qayсыларында Аллаһ Тәала рөхсәт итте аны зикр итәргә. ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. Ham ул йортларда аны зикр итәләр. Аны искә алалар. Кемнәр? Риҗал. Ирләр ди. Ирләр, алар Аллаһның йортларын торгызалар. Алар Аллаһ Тәаланың дине өчен тырышалар. Алар Аллаһ Тәаланың динен торгызучылар. Һәм алар риҗалул ла тулһихим тиҗара. Аларны ди ярагайтмады. Аларның ниндидер эшләре, вала бай'ун сату алулары ан зикриллаһ, Аллаһны искә алудан. Ва иқамис салах, намаз торгызудан. Ва итаиз заках, закат түләүдән. Яхафуна яуман татақаллабу фихил кулуб вал абсар. Һәм алар куркалар ди шул көннән, кайчан алар Аллаһ Тәала каршына кайтачаклар. Кайчан калепләрнең калепләр эшендә булган әйбер чыгачак, алар шул көннән куркалар ди Аллаһ Субханаһу ва Тәала. Һәм менә ул кемнәр ирләр Коръән күзлегеннән караганда? Кемнәр Аллаһ юлында нык? Кемнәр хаклыкны торгызуда иң беренче сафта? Кемнәр Аллаһ Субханаһу ва Тәаланың дине өчен ярдәм итүчеләр? Шулай итеп Аллаһ Субханаһу ва Тәала сыйфатлады ирләрне Коръәндә. Һәм инде ир булу ул кыяфәт кенә түгел. Ир булу ул кыяфәт түгел, ир булу мужество. Мужественность – это свойство, а не внешний вид. Һәм шуңа күрә мөселман кешесе, син ир кеше, син ират икән, ты мужчина, у тебя есть мужественность, ты должен обладать качествами, которыми должен обладать мужчина. И в первую очередь мы сказали, что это человек, который помогает в призыве к религии Аллаха Субханаху ва Тааля. Человек, который участвует в благих делах. Человек, который не жалеет свое время, свое имущество. И он является тем, кто старается для религии Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля. Һәм инде шуңа күрә без аңлыйбыз моннан, кеше булырга мөмкин зәгыйф, кеше булырга мөмкин кечкенә бәләкәй, бәлки аның сакалы үсмидер, бәлки аның мускуллары юктыр, ләкин ансы мөһим түгел, мөһим аның эшендә булган сыйфатлар. Һәм мисал булып китәргә була Абдулла ибн Мас'уд радиллаһу анһуны. Көннәрдән бер көнне ул барганда аның аяклары ачыла һәм аякларын күрәләр кайбер сахабалар һәм аякларын күрүдән көләләр. Аякларын ачылгач, аяклары күренгәч сахабалар көләләр. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, сорый Пәйгамбәрбез моны күрә дә әйтә, сез ди аның аякларының ни кадәр зәгыйф булуыннан көләсезме ди. Вы, когда сподвижники увидели ноги Абдулла ибн Мас'уда, когда его голень открылась, некоторые сподвижники засмеялись, увидя его голень, потому что он был очень маленьким, очень худым, очень слабым именно телом. И сподвижники засмеялись, и тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: вы смеетесь над его голенью? И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что я клянусь Аллахом, эта голень в судный день окажется тяжелее горы Ухуд. Эта голень окажется в судный день тяжелее горы Ухуд. Ни өчен? Почему? Аның тырышлыгы өчен, аның гамәлләре өчен, аның кайгырулары өчен, кайсыларын ул кичерде Аллаһ юлында. Һәм без беләбез, Абдулла ибн Мас'уд иде, Коръән хафизлардан булды. Без беләбез, Абдулла ибн Мас'уд сахабалар арасыннан галимнәрдән булды. Ул беренче кем Коръәнне кышкырып укыды Мәккә мөшрикләре каршына чыгып. Үзенең зәгыйф булуыннан, үзенең кечкенә булуыннан курыкмады. Ул беренче ул Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям белән мөшрикләргә каршы турыга чыкты. Һәм ул катнашты Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям белән төрле газаватларда. Чыкты Пәйгамбәрбез белән, үзенең кечкенә булуыннан, зәгыйф булуыннан курыкмады. Һәм Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Аның ул аяклары диде, кыямәт көнендә Ухуд тауыннан авыррак булачак диде. Һәм шуңа күрә ир булу ул кыяфәттән генә тормый.
Ир булу ул синең шундый көчле зур булуыңнан да тормый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Кыямәт көнендә ди китерерләр кешене, шундый ул здоровый булыр, шундый көчле булыр, ләкин аның ул ди камарның канаты кадәр дә аның весы булмас диде. Аллаһ Тәала каршында Аллаһ Тәала аңа карамый. Аллаһ Тәала карый кешенең гамәлләренә, кешенең сыйфатларына, аның калбендә булган сыйфатларга карый. Һәм шуның белән бәяләнә ирләр. Ирләр бәяләнә шуның белән гамәлләре белән. Ирләр бәяләнә үзләренең сыйфатлары белән. Алар үз вәгъдәләрендә торалар, они держат свои обещания. Мужчина это тот, который держит свои обещания, который выполняет свои обязанности, который беспокоится, который старается, работает на пути Аллаха субханаху ва тааля. Һәм шулай ук ирләр алар сан белән беленми. Һәм көннәрдән бер көнне Халид ибн ал-Валид Абу Бакр радийаллаһу анһуга хат яза, сорап, ярдәм сорап. Ярдәм сорап яза, җибәрде миңа кешеләр ди кирәк, җитми. Ярдәм сорап яза. Һәм Абу Бакр җибәрә аңа бер генә кешене. Бер генә кешене җибәрә Абу Бакр. Каъка ибн Амр ат-Тамими дигән кешене җибәрә һәм әйтә, Каъка ди, ул 1000 кеше кебек ди. Әгәр дә ди бер гаскәрдә Каъка ибн Амр ат-Тамими булса, ул 1000 кеше кебек дип әйтә. Һәм карагыз, менә алар ирләр. Менә алар ирләр кашан алар үз гамәлләре белән, үз эчке сыйфатлары белән күрсәттеләр. Кем ул булырга тиеш, нинди булырга тиеш ул ир кеше. Һәм инде шуңа күрә кеше үзен тәрбияләргә тиеш һәм бу дин өчен, бу Аллаһ Тәала юлындагы дәгъват өчен, үз көчен, үз мөлкен, үз малын кулланырга тиеш һәм тырышырга тиеш. Һәм инде ир кеше ул ниндидер каядыр ярдәм кирәк икәнен күрсә, ир кеше ул булышачак, ул ярдәм итәчәк. Аңа менә бу ир кешедә булган сыйфатлар аңа комачаулыячак, анда бармаска, ул барачак, анда ярдәм итәчәк. Чөнки ул ир кеше. Әгәр дә каядыр ярдәм кирәк, ул ярдәм итәчәк. Әгәр дә каядыр ниндидер гыйлем алу бар икән, ул гыйлем алырга барачак. Чөнки без әйттек, Аллаһ субханаһу ва тааля әйтте, фи буютин диде, Аллаһның йортларында Аллаһны зикр итәләр, Аллаһны искә алалар, кемнәр? Ирләр диде Аллаһ Тааля. Түгел ниндидер без хәзер менә бу вакытта бу җирлектә яши торган ниндидер яңа әйтик аңлаулар, менә шулай булмаса машина анда шулай булырга тиеш, тегесе булырга тиеш, монсы булырга тиеш. Әлбәттә ансы да кирәк, ләкин инде кеше кайгырырга тиеш эштәге булган сыйфатларында. Нинди аның калбендә сыйфатлар? Нинди менә начар әгәр дә сыйфатлар бар икән, кеше син гайбәт сөйлисең, син кемдер турында сүз йөртәсең. Бу ир сыйфатлары түгел. Ир кешедә мондай әйбер булырга тиеш түгел, һәм шуңа күрә кеше беренче чиратта гамәлләрен һәм калбен чистартырга тиеш. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه الله أكبر الله أكبر الله أكبر